Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Россия әләме көне. Әлмәт волонтерлары бүтін Россия акциясына кушылды. И многие так с нами остаются и ходят на все наши мероприятия. Каты коммуналь колдыклар колабызда экологияның төп мәсьәләләре хакында фикер алыштылар. То есть стопроцентная сортировка, стопроцентное вовлечение во вторичный оборот. То есть это вот такая глобальная цель. Халык мәнфәгатьләрен кайгыртып, Азнакай районы җирле үзидарә хезмәткәрләрен хөрмәтләде. Безне бөтен авыл җирлеклек башлыкларын бик нык хөрмәт итеп тора, безгә авыр вакытта ярдәм кулын сузып тора. Безне инде өйрәтеп торалар, җитәкчеләр белән бик тату дус эшләдек. Мин эшемне яратып башкардым. Бүген Россия Федерациясы дәүләт әләме көне билгеләп үтелә. Ул халыкка әлеге дәүләт символының мөһимлеген һәм әһәмиятен искә төшерүне күздә тота. Герб һәм гимн белән бер рәттән флаг ватаныбызның изге символы. Бүген өч төстәге Россия әләмен җир шарының һәр почмагында беләләр. Ул дәүләт учреждениеләре өстендә тибрәлә. Бөек җиңүләр һәм хезмәттәге олы казанышлар вакытында җилферди. Халыкара очрашулар һәм әһәмиятле вакыйгалар ансыз үтми. Россия әләме көнен искә төшереп, әлмәт волонтерлары шәһәр урамнарына чыкты. Шулай итеп алар бөтен Россия акциясына кушылды. Тулырак Алсу Ахмәтҗанова материалында. Триколор тасмалары тарату бөтен Россия акциясы. Ул дәүләт символларын популярлаштыруга, гражданлык мәдәниятен һәм халык бердәмлеген формалаштыруга юнәлтелгән. Акция кысаларында волонтерлар һәм активистлар халыкка Россия байрагы төсендәге кечкенә тасмалар тараталар. Бәйрәм тарихы һәм дәүләт символларының әһәмияте турында халык белән аралашалар. Вопросы задаем легкие. Без җиңел сораулар бирәбез. Мәсәлән, флаг төсләре нәрсәне аңлата? Күбесе дөрес җавап бирә. Кызыл батырлык, ак намуслык, зәңгәр кыюлык. Белый – это благородство, синий – это смелость. Илина Бахаудинова бір ел элек волонтерлар командасына керә. Хәзер ул буш вакытын иреклеләр уздырган чараларда катнашып уздыра. Бүгенге ватан төсләре бөтен Россия акциясында катнашу аның өчен аеруча мөһим. Чөнки күп еллар дәвамында тасма гражданнарның үз иле белән аерылгысыз бәйләнеше, патриотизм һәм ватанга мәхәббәт символы булып тора. Работа непростая, безусловно, но это... Волонтерлык эше җиңел дип әйтмәс идем, ләкин ул миңа туры килә. Кешеләргә ярдәм итәсең, аралашасың алар белән. Эше кызыклы. Чараларга без үзебез яшьләр эзлибез. Һәм аларның күбесе безнең белән бер команда булып эшләргә кала. И многие так с нами остаются и ходят на все наши мероприятия. Россия дәүләт элемендәге өч төснең һәрберсенең үз мәгънәсе бар. Ак төс азатлыкны һәм бәйсезлекне, зәңгәр төс күп милләтле халкыбызның рухын һәм ышанычын, кызыл төс батырлыгын, көчен һәм бөеклеген гәүдәләндерә. Әлеге атрибутларга хөрмәт аша без илебез тарихының данлы битләренә, аның каһарман саклауларына хөрмәтебезне белдерәбез. Буыннар бәйләнешен ныгытабыз. Алсу Ахмәтҗанова, Олег Павлов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә каты коммуналь колдыклар, законнар һәм практика дип исемләнгән 7-нче бөтен Россия фәнни-гамәли конференциясе узды. Илебезнең төрле төбәкләреннән һәм кайбер чит илләрдән килгән экспертлар экологияның төп мәсьәләләре, чүп эшкәртү һәм колдыклар өлкәсендәге яңа законнар турында фикер алышу өчен җыела. Стратегик сессияның ничек узуы турында Алсу Нуриева материалында. При этом нужно понимать, что сейчас коснись любого производства, любого учреждения, и все упирается у нас в отходы. Конференциягә Россия төбәкләреннән һәм чит илләрдән килгән катнашучыларның географиясы елдан-ел арта. Узган ел Белоруссиядән гына кунаклар булса, быел аларга Кытай, Азәрбайҗан һәм Үзбәкстан вәкилләре дә кушыла. Конференциянең төп темалары – икътисади механизмнар, хокукый җайга салу, инновацион карарлар, регионнар практикасы, каты коммуналь калдыклар белән эш итү проблемалары һәм актуаль мәсьәләләр. Биология фәннәре кандидаты Лейсан Ахмәтҗанова пилотсыз шу аппаратлары мәгълүматларын кулланып, калдыклар полигонының сыйдырышлыгын бәяләү тәҗрибәсе белән уртаклашты. Тәкъдим ителгән алым агымдагы вазгыять турында тиз арада җентекле мәгълүмат алырга мөмкинлек бирә ди ул. На картинке изображен летательный аппарат, достаточно базовой комплектации, однако разрешение
и количество снимков позволяет произвести достаточно хорошее качество измерений. Экспертлар колдыклар белән эш итүнең яңа системасын кертү темасына да кагыла. 2019 елдан башлап бүгенгә кадәр Татарстанда йомык цикллы икътисад формалаша. Аның кысаларында колдыклар кыйммәтле ресурска әверелә. Аларны эшкәртү һәм утилләштерү буенча заманча комплекслар төзү технологик үсеш өчен яңа офыклар ача дип белгечләр. Гамәлгә ашырыла торган чаралар 2030 елга колдыкларны тулысынча сортларга аеруга һәм аларны икенчел шимал сыйфатында эшкәртүгә ирешүне максат итеп куя. О чем это говорит? Что от момента создания упаковки и до завершения, когда мы ее, скажем так, утилизируем, чтобы у нас на захоронение не попадало ни капли. То есть 100% сортировка, 100% вовлечение во вторичный оборот. То есть это вот такая глобальная цель. Колдыклар эшкәртү реформасы 5 ел эчендә үзенең уңай якларын күрсәтергә өлгерә. Монда хакимият органнарының, төбәк операторларының, экологик чараларга актив кушыла барган халыкның да өлеше зур. У нас Татарстан всегда впереди. Татарстан һәр вакыт алда бара. Без халык яшәгән урыннардан каты коммуналь калдыкларны чыгаруны дөрес оештыру буенча лидерлар рәтендә. Соңгы 5 елда халыкның моңа мөнәсәбәте дә уңай якка үзгәрде. Контейнер мәйданчыгына барып җитәргә иренгән аерым гражданнар бар. Алар чүпчәрен кайда туры килсә, шунда ташлап калдыра. Тик халыкның күбесе контейнер мәйданчыкларын дөрес куллана һәм чүпчәрне сортларга да аера башлады. А основная масса населения уже правильно использует контейнерные площадки, мусор складирует. Конференцияның икенче көне Казанда уза. Һәм ул күбрәк практиканы үз эшенә ала. Азнакайда милли мәгарифкә багышланган район күләм форум узды. Очрашуда төп кунаклар Татарстан мәгарифне үстерү институтының татар теле һәм әдәбияты кафедрасы мөдире, доцент, филология фәннәре кандидаты, Татарстанның халык укытучысы Рәсимә Шәмсетдинова, педагогика фәннәре кандидаты Тимирясов исемендәге Казан инновацион университеты доценты Зифа Зарипова, мәгарифне үстерү институтының мәктәпкәчә һәм башлангыч гомуми белем бирү кафедрасы мөдире, педагогика фәннәре кандидаты Гөлназ Хамитова. Шәһәрнең беренче мәктәбе базасында кунаклар өчен кул эшләреннән һәм милли ризыклардан төрле күргәзмәләр тәкъдим ителде. Катнашучылар мәктәпнең бассейнын карап үттеләр. Марсель Галиев музее, иҗат лабораториясе эшчәнлеге белән таныштылар. Монда төп эшчәнлеге Марсель Галиев үзе билгеләде. Пленар өлештә чыгыш ясаучылар Азнакай районында милли мәгарифнең торышы һәм көнүзәк мәсьәләләр, шәхси уңыш принцибы аша һөнәри бәйгеләрдә җиңүгә ирешү буенча эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Очрашу барышында укытучыларга төрле дәрәҗәдә бүләкләр тапшырылды. Сезне олы дәрәҗәдәге бүләк булуыгыз белән котлыйбыз һәм әлбәттә искәртү өчен фотосурәт. Мин инде 1985 елда авылга башлангыч класс укытучысы булып кайттым. Һәм шул көннән бирле шушы үземнең авылымда хезмәт итәм. Менә быел минем хезмәтемә 40 ел булды. Мин үз хезмәтемне бик яратып эшләдем. Минзәлә педагогия училищесы безгә бик күп белем бирде. Безгә бу тормышта шушы хезмәтендә миңа бик ярдәм итте. Бу тормыш юлын үтүгә мин бик шатмын. Бүгенгесе көндә без инде матур мәктәптә бүтән шартлары булган кабинетларда төрле проектлар белән, компьютерлар белән матур итеп эшләп киләбез. Форумда катнашучылар татар халкының бай мирасын, милли традицияларын популярлаштыру, белем бирү оешмаларының татар телен өйрәтү юнәлешендә эшчәнлегенә уңай бәя бирде. Азнакайда татар теле һәм әдәбияты укытучыларының август киңәшмәсен зур күләмле, югары күләмле итеп үстерү оештырылган. Бу да укытучыларга көч бирә торган һәм предметның әһәмиятлеген күтәрә торган чараларның берсе булып тора. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районында җирле үзидарә хезмәткәрләре өчен тантаналы чара узды. Онда район башлыгы Марсель Шәйдуллин, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов та катнашты. Халык мәнфәгатьләрен кайгыртып яшәүчеләр белән безнең хезмәттәшләребез дә аралашты.
Азнакай районында бүген 28 җирлек исәпләнә. Шуларның икесе шәһәр тибында, 26-сы авыл җирлеге. Аның җитәкчеләре бүген мәгърур Чатыр тавы итәгендә эшләнгән эшләренә нәтиҗә ясыйлар. Моннан алда җирле үзидарә хезмәткәрләре катнашында семинарлар узган. Аның максаты тәҗрибә уртаклашу. Бу очрашуларда без социаль объектларны карап чыгабыз, аның эшләре белән танышабыз. Шулай ук совет ветеранов, яшьләр советы, хатын-кызлар советлары шулар белән танышабыз. Мәчетләребезгә керәбез. Чарада катнашучыларны муниципаль район башлыгы Марсель Шайдуллин сәламләде. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Нәҗип Хаҗипов үз чыгышында Азнакай җирлегендә бердәм актив халык яшәвен ассызыклады. Күп еллар намуслы хезмәт башкаручыларга республика күләмендә узган бәйге җиңүчеләренә диплом һәм бүләкләр тапшырылды. Светлана Зиннурова 2014 елдан Әлкәй авыл җирлеге башлыгы вазифасында. Гомуми эш стажы 39 ел тәшкил итә. Бу эшкә кергәндә инде бик авыр булды инде башта. Аннан соң өйрәндем. Рәхмәт яусы менән Марсизу Фаришка, ул безне бөтен авыл җирлеклек башлыкларын бик нык хөрмәт итеп тора. Безгә авыр вакытта ярдәм кулын сузып тора. Безне инде өйрәтеп торалар. Җитәкчеләр белән бик тату дус эшләдек. Мин эшемне яратып башкардым. Авылым өчен эшләдем, үземнең туган авылым, шунда укыдым, шунда белем алдым, шунда кияүгә чыктым. Шулай булгач мин үз туган авылымда рәхәтләнеп эшләдем. Эльвира Гыйләҗева 29 еллык хезмәт юлының 8-ен Тымытык авыл җирлеге башлыгы буларак үткән. Авыл советы башлыгы булу бик җиңел эш түгел, әмма ләкин мин үз эшемне бик яратып эшләдем, чөнки мин үзебезнең район җитәкчелеген, үзебезнең халыкның тирәген тоеп эшләдем, поддержка булды, үземнең бергә эшләгән коллегаларымның поддержкасын тоеп эшләдем. Кәкре елга авыл җирлегеннән Илгизәр Мөхәммәтҗанов республика конкурсында агросәнәгать комплексында кече хуҗалыкларны үстерү буенча авыл җирлегенең иң яхшы башлыгы номинациясе җиңүчесе булган. Безнең халык җирлектә шәхси хуҗалыкларны үстерүгә хезмәт куя. Безнең җирлектә, мәсәлән, 127 баш савым сыер һәм 12 баш мөгез эртерлек асралды. Бу район авыллар арасында иң яхшы күрсәткеч булып тора. Һәм без мал саны кимегә юл куймадык. Һәм менә шуның нәтиҗәсе буларак менә Татарстан хөкүмәте үткәрүче авыл хуҗалыгы министрлыгы белән берлектә үткәрүче шәхси хуҗалыклар арасындагы үстерүгә конкурсында безнең Кәкре авылы җиңүче табылды. Очрашу күңелле концерт программасы белән дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлбәттә, безнең ишек алды программасы буенча эшләр тәмамлану уңайыннан халык өчен бәйрәмнәр дәвам итә. Әлегенә Ленин урамындагы 137 һәм 139 йортлар ишек алдында төзекләндерү эшләре тәмам булды. Күршеләрнең шатлыкларын безнең иҗат төркеме уртаклашты. Ишегалды бәйрәме традиция буенча микрорайонның актив халкын бүләкләү тантанасыннан башланды. Башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Фасхетдинов кулыннан Олар Рөстәм Миңнехановның безнең Ишегалды программасы барышында күрсәткән ярдәме өчен рәхмәт хатларын алдылар. Биредә яшәүче булачак беренче сыйныф укучылары да бүләкле булдылар. Ишек алдында булган үзгәрешләрнең масштабы ачык күренә дип сөйли биредә яшәүчеләр. Хәзер бу урын ял итү һәм аралашу өчен заманча уңайлыклары булган майданчык. Биредә куркынычсыз өслекле заманча балалар майданчыгы, тротуарлар, эскәмияләр һәм чүп савытлары, яңартылган асфальт төслек һәм каты коммуналь калдыклар өчен майданчык барлыкка килде. Мондай ишек алды бәйрәмнәре инде әлмәтлеләр өчен яңалык түгел. Менә бүген дә шушы ишек алдында бәйрәм бара. Кемдер эштән кайта, балалар тренировкалардан кайталар өйләренә һәм алар барысы да шушы урында туктап калалар. Монда бит шын сабантой. Җәйнең җылы кичләре үтми заяга ди күршеләр, әлмәтлеләр. Дуслаша, күңел ача, балалар шыршу килеп уйный, ата-аналар сау һавада ял итә. Безнең шәһәребез бик матур шәһәр. Шушы программа буенча шәһәрдә матур иттереп шушындай бәйрәмнәр үткәзү, шушындай матур иттереп преобразование города, менә шәһәр үзгәрде, шундый матурга әйләнде. Моңа без бик шат, бик рәхмәтле.
Bizge bik ошой. Шушындай шәһәрдә яшәү безгә. Бәйрәмнәр кирәк. Күңелле генә күрше дворларда булганда да йөрибез. Бала чагалар аралаша, үзебезгә дә кирәк күршеләр белән аралашу. Барыбер хәзерге заманда кирәкле чара дип саныйм. Бүгенге бәйрәмгә дә бик шатбыз. Чыктык, уйнадык, мастер-классларда катнаштык. Бик шаты. Рәхмәт оештыручыларга. Безнең ишегалды программасы 2020 елдан Татарстанның йорт яна территориясын комплексы төзекләндерүне максат итә. Быел республикада барлыгы 7000гә якын күп фатирлы йорт ишегалды төзекләндерелгән. Шуларның 300-е Әлмәттә. Быел бу санга тагын 51 объект өстәләчәк. Алсу Ахмаджанова, Фарис Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль шелтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде, мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.